минем исем ул үзенә күрә бары бренд булып санала бит. Ул театр минем өчен хава, сулар хавам, ул минем җан азыгым, ул минем гомән, ул минем яшәүнең мәгънәсе. Җырның дәрәҗәсен төшерергә ярамый, әлбәттә. Алар миннән дә яхшы җырларга тиеш аны. Безнең артистларга дрессировщиклар. Биетәләр, бу бит танцпол түгел, дискотека түгел. Без аңа барыбер кискәлибез. Кисмәгез минем тәнкыйтьне, пожалуйста. Менә күрсеннәр, ишетсеннәр. Сәлем, бу маршрутка проекты биредә сиңа да, миңа да яхшы таныш шәхесләр шәһәр буйлап яраткан урыннарын, урамнарын, биналарын, бер сүз белән әйткәндә яраткан маршрутларын күрсәтәчәкләр. Әйдәгез, чакырылган кунагыбыз белән якыннан танышабыз һәм шәһәр буйлап сәяхәтебезне башлап җибәрәбез. Татарстанның һәм Россиянең халык артисты, остаз, опера җырчысы, эстрада җырчысы һәм инде Татарстанның примадоннасы Венера Ганиева. Венера хатуны исәнмесез? Талия, исәнме, шундый матур итеп мине тәкъдим иттең тамашачыларга. Рәхмәт, хәлләрегез. Хәлләр яхшы, әйбәт. Сез искиткеч һәр вакыттагыча. Нишесең бит? Без бит укытучылар, без бит җәмгыятьнең күзгесе дә, өлгесе дә. Инде остаз булгачтан, әлбәттә, инде форманы тотырга тырышам инде. Безнең тапшырыбыз маршрутка дип атала һәм без чакырылган кунакларыбызның яраткан урыннары буенча йөрибез. Һәм бүген безнең опера һәм балет театры янында очрашуыбыз бер дә сәер түгел, шулай да безгә сөйләп китегезче, бу урын сезнең өчен нәрсә, бәлки икенче егездер, бәлки беренче зур алкышлар ишетелгән урындыр. Татар дәүләт опера һәм балет театры. Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театры Россиянең иң зур театрларының берсе дип санала. Театр бинасы 1936 елда архитектор Скворцов проекты буенча төзелә башлый. 1948 елда архитектор Гайнетдинов бинаның фасад һәм интерьерларына антик бизәк һәм татар халкының гамәли бизәлеш сәнгате элементларын берләштереп, совет неоклассицизмы стилендә үзгәрешләр кертә. Ян яктагы ярым түгәрәк фасадларда Пушкин һәм Тукай һәйкәлләре урнаштырыла. Башта ул Татар дәүләт опера һәм балет театры дип исемләнә. 1956 елда гына аңа Муса Җәлил исемен бирәләр. Театр минем әйтергә була икенче өем дип тә. Монда мин инде 42 ел хезмәт итәм, хезмәт күрсәтәм. Менә 42 ел бу 82 елда мин театрның бу сагасын атлап кирдем. Все понятно. Все. Вот тебе на. Бу безнең главный дирижер бит Салаватов булды. Исәнмесез? Исәнмесез? Мәйдәм. Да. Эй, сиңа да бу. Консерваторияның 5-нче курс студенткасы буларак мине стажерлар труппасына чакырдылар. Һәм Кармен операсында Фраскита ролен миңа тәкъдим иттеләр. Ул инде студент өчен ул ансамбль ягыннан бик катлаулы шундый роль. Ләкин минем барысы да барып чыкты, һәм инде аннары төп солистка итеп мине кабул иттеләр. Ул минем өчен инде ул бик зур дәрәҗә. Чөнки менә ул елларда консерватория тамамлаган һәрбер җырчы театрда эшлисе килә. Һәм Россиянең бер шәһәрендә безнең ярминка буладыр, вакансия, вакансиялар ярминкасы. Анда киләләр театрлардан, бөтен театрлардан дирижерлар, режиссерлар, театр директорлары, җитәкчеләре һәм үзләренә кирәк булган тавышны алар шунда тыңлап, инде кабул чакыралар. Һәм мин анда оркестр белән, симфоник оркестр белән Сивил чәчәлчесе спектакльннан Разина Каватинасын җырладым. Һәм ул Каватинаны җырлап бетергәч, иске ноталарны куйгач, бөтен оркестр үзенең пипитрлары белән смычок пипитрга, смычок белән шундай үзләренең инде белдерделәр шундай бу алкышлар формасы алкышларын инде. Шулай. Менә шулай итеп мине анда тагын бер мәртәбә мин инде исбатладым, үземнең театрыма кирәклегемне җырлап. Шундай реакция булгач, тамашачылар, зал тулы тамашачылар, һәм шунда алкышлардан соң инде алар инде
мені театрға төп солистка итеп алырға деген шындай неге келді, қарар қылдылар енді. Мен міне айтып келгенімше 42 ел һәм рахатланып жырлаймын. Башта мен әлбәттә бүтін түп партияларны, ул Травиатада, Регалеттада, Сибил чәй чалучысы, Патша кәләше, гомән Сөембикә. Без укыган идек, аны укый башласаң, укытта бетереп булмаячак. Мен тапшының бөтен хронометражында да. Әйдәп баручы җырчы идем инде. Сез әйтмешли, примадонна. Минем әйтәм, иҗатым бик уңышлы булды. Менә мин иҗат юлым минем башланды нәкъ менә классик юнәлештә, опералар юнәлешен, шушы опера жанрында бит инде мен бик бәхетле. Чөнки күпме илләрдә без булдык театрыбыз белән, спектакльләр белән, бу шулай ук инде һәрбер җырчыга бик зур дәрәҗә. Гомумән опера сәнгате ул бүтән жанрларның иң өстәге баскычында. Ул менә шундый бер эталон, шундый бер сәнгать булып санала бит инде. Менә тормышымда уздым мин шундый этаплар, башта классика. Аннары әкрен генә эстрадага күчә башладым. Чөнки без бит инде гомер буе яшь 18-17 яшьлек рольләрне җырларга, хәзерге яшьтә миңа оят бит инде. 18 яшьлек кокетка Разинаны җырлап анда йөргән, анда юк. Мин хәзер рәхәтләнеп әни, анда бала караучы рольләренә чыгам. Сәхнәдән бер узгач, миңа ул бер допинг булып тора инде. Ул театр минем өчен һава, сулар һавам, ул минем җан азыгым, ул минем гомән, ул минем яшәүнең мәгънәсе. Менә сез бит инде әйттегез, бик уңышлы гына опера һәм балет театрында эшли башладыгыз, хезмәт куя башладыгыз. Һәм шулай да бит сезнең юлыгыз олай гына җиңел бармады. Сез Аухадиев исемендәге клиенткә укырга керәсез. Һәм анда уку сезгә авыр бирелә дисез. Нәкъ тел, рус телен яхшы белмәү сәбәбе. Дөрес. Бик дөрес әйтәсең. Мин бит татар мәктәбендә укыдым. 89-нчы Галимҗан Ибрагимов исемендәге татар мәктәбендә. Безнең бүтән фәннәр татарча узады. Менә күз алдыгызга китерегез, мин анда барып, ничек философияны урысча, анда сольфеж, теория музыкалар әлбәттә миңа авыр бирелде. Беренче курсны тамамлаганда минем әнием вафат булды. Бик авыр булды инде әлбәттә минем өчен, ләкин аның хыялы, менә кызым, син бит җырчы булырга тиеш дигән хыялын, менә минем шул маяк буларак, ул маяк булып, һәм әйтәм, мин әниемнең теләген тормышка ашырырга тиеш, мин тырышып укый башладым. Һәм кызыл диплом белән көллиятне тәмамладым. Аннары консерваторияга кирдем. Гомумән, минем менә бу уку еллары шулай ук бик теге шомагына бармады. Анда консерваторияда мине алганда икеле куйганнар. Менә консерватория турында да соравым бар. Консерваторияга сез кергәндә, сез кайсыдыр нотаны дөрес алмау сәбәпле сезне башта алмаганнар. Аннары сез инде коридорда Нәҗип Җиһановны очратасыз һәм ул сезне укырга үзе ала. Бу бит гаҗәеп, ниндидер мистик хәл. Бу зур бәхет. Бу мөгъҗиза. Менә аның турында күбрәк сөйләп китегез әле, ничек булды ул менә шул вакыйга? Мин консерваторияга кергәндә, Назип Жигановның 6 яшь операсыннан 6 яшь ариясын җырлаган. Һәм анда бер соль диез бар име. Һәрбер җырчы бит инде ул, беләсезме, ул бераз ярата инде үзенең тавышын нык итеп, көчле итеп күрсәтергә. Мин аны шул нотаны инде бик күрәсең инде форсировать иткәнмен. Ул минем төгәл нотага эләкмичә, үскәрәк менеп киткән ул нота име. Һәм ул инде күрәсең инде шамаган безнең комиссияга, һәм мин үпкәләдем дә, әйтәм, минем бик тавышым бар, ник анда мине Назип Гаиш тыңлады. Шунда комиссия анда мин аны күргәнем. Менә шунда документлар алырга килгән җирдән күрде, минем шундый күңелсез баруымны сөйләшеп китте инде. Нәрсә, ничек хәлләр, мәктәп, менә икеле куйдылар. Мин мәйтәм, сезнең арыйны җырмаган идем. Ничек инде алмадылар, ничек инде куйганнар сиңа икеле, юк, бу дөрес түгел дип. Шунда икенче этажга алып менеп, анда бүтән остазларны чакыртып, бу кызның тавышы бар, мин аңа ышанам дип, әйдә алабыз дип,
Менә шулай алдырды. Сез ышанышын ничек аклагансыз? Акладым инде. Мин бит инде мондый кешеләргә ничек мин аларның йөзләренә кызыллык китерим дип, мин инде тырышып укый башладым. Буна шу профессияның мин ничкәлекләрен бүтән яктан да беләсем килде, өйрәнәсем килде һәм минем ул барып чыкты. Әлбәттә, минем остазларым яхшы. Мин гомер буе Ширвин Николай Захаровна белән элемтәдә булдым. Ул көллияттә иң яхшы остазларның берсе иде. Аннары мин Ласькова Валентина Андреевнага эләктем, аның классына. Нашы ике мөхтәрәм, минем өчен бик кадерле булган остазлар, мин аларга зур рәхмәтле. Гомерем буе зур рәхмәтле. Минем тормышымда шундый мөһим роль уйнадылар бит алар. Һәм менә күп кенә җырчылар да әйтә, җырчы өчен бик мөһим үзеңнең остазыңны табу. Син үзеңнең остазыңны табасың икән, ул сиңа синең мөмкинлекләреңне киңәйтә ала бик нык дип. Менә аннары һәрбер остазның аның тоемлау сыйфаты бик көчле булырга тиеш. Ул ишетергә тиеш, ул тембрны ишетергә тиеш. Һәм менә без бит инде безгә юкка гына менә индивидуаль рәвештә, индивидуаль диме, 45 минут безнең белән шөгыльләнәләр дәрестә. Менә шул 45 минутта инде остаз инде менә әйтәм инде мөгъҗизалар, чудалар Ясый чыгара. Әлбәттә, тоемлау хисе бик көчле булырга тиеш остазларда. Менә шулай да мин бу фикерне шулай ук берничә тапкыр ишеткәнем бар. Консерваторияда тавышны буза да алалар дип. Менә сезнең фикерегез моңа карата ничек? Бузалар дип әйтү инде нинди мәгънәдә? Менә аларны ниндидер бер юнәлештә әзерлиләр. Тавышын менә шул юнәлешкә куялар, аның бәлки мөмкинлекләре бөтенләй дә башкачадыр. Беләсезме, менә остаз белән, укытучы белән шәкерт арасында аңлау, бер-берсен аңлау бик мөһим. Аннары җырчыларында аң дәрәҗәсе бик биек булырга тиеш. Уларны менә остаз тәкъдим итә икән, менә методикасы, менә шулай эшләргә, шулай сулышны шулай алырга, диафрагманы шулай тоторга, опораны ясарга, авызны ничек ачарга. Әгәр дә укучы, шәкерт аны аңласа, һәм өстәмә, әле безнең бит әле өстәмә дә без шул дәресләрдән тыш бик күп үзебез үзләштерергә тиеш, өйрәнергә тиеш. Һәм шул очракта гына, димәк, җырчы үзе дә аңлап җитәргә тиеш. Аңлап җитәргә тиеш. Үзе дә менә мөстәкыйль рәвештә ул өйрәнергә тиеш, үзе дә уйланырга тиеш, үз-үзен ул шулай ук эзләргә тиеш. Чөнки мин белмим, һәрбер укытучы да ул барыбер дөрес ниндидер тәкъдимнәр ясый үзенең методикасында. Менә инде шәкертнең аңлыймы, аңламау дәрәҗәсеме, әйтик инде, ул инде менә үзеннән тора, шәкертнең үзеннән тора, диме? Шуңа күрә монда остазларга бузалар дигән сүз ул дөрес түгел. Сез моның белән килешмисез? Килешмим, әлбәттә. Сез 5-нче курста булганда консерваторияда сезне чакыралар опера һәм балет театры. Сез башта стажер буласыз һәм сез чит илләрдәге җырларны да бик күп башкарасыз. Илләрдәге җырларны, әлбәттә, чөнки безнең опералар бит инде итальян телендә бара, немисчә, французча дип әйтик инде. Тел белгечләре белән без шөгыльләндек. Біз чөнки кая мин немисчә белмим, французча белмим. Ул миңа партияны укыйдыр. Ә мин урысча, moi, je cherche un brigadier. Менә шулай язадыр урыс милләтен. Ә инде өйрәнү, ул инде башка бер процесс. Табак савыт җуганда да moi, je cherche un brigadier. Mon brigadier, à moi, s'appelle Don José. Connaissez-vous? Бу берстән дә бик зур хезмәт. Менә Симбика операсы да бар бит. Безнең үзебезнең татар опералары да бар. Үзегезгә кайсысы якынрак? Минем бит инде менә тавыш шушы партиялар өчен менә тәңгәл килә. Һәм мин бик күп игътибар итәдем актерлык ягына инде. Мин яратадым менә актерлык сәләтемне күрсәтергә. Масил Хакимович мине карады Ригалетто операсында. Һәм ул елны 86 ел Камал театры ачылырга тиеш. Һәм менә шул минем актерлык сәләтемне күреп, Марсел Хакимович мине
театрга, Камал театрына Зәңгәршәлгә мәсәле ролена чакырдым. Актерлык ягына инде яңаша китәсез. Әйе, менә ул минем дә бер шундый этап булды. Менә ниндидер бер яңа этап драма театрында уйнау, данлыклы легендар театрда. Һәм менә театр турында инде нәкъ Камал театры янында сөйләшербез. Әйдәгез, икенче ноктабызга. Венера ханым, сез инде беренче ноктабызда сөйләдегез. Сезне Марсель абый Сәлимҗанов опера һәм балет театрында спектакльдә күреп, легендар Сәңгәр шәл спектакленә чакыра. Әлеге спектакльгә эләгү күп еллар эшләгән артист өчен зур дәрәҗә, ул аларның иң зур хыялы. Әмма сез ничек кабул иттегез? Камал театрына чакыру ул минем өчен дөрестән дә көтелмәгәндә беренчедән булды. Ул бит әле бөтен опера җырчыларына татымый андый бәхет. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры Казанда урнашкан татарларның беренче һөнәри театр коллективы сәйяр нигезендә оештырылган. Татар театрлары арасында әйдәп баручы театр. 1906 елның 22 декабрендә Казанда беренче публик татар спектакле күрсәтелә. Бу дата татарча театрның барлыкка килү датасы дип санала. 1922 елда сәйяр труппасы нигезендә дәүләт театры төзелә. Ул Кызыл Октябрь исемендәге беренче татар дәүләт үрнәк драма театры исемен йөртә башлый. 1926 елда театр академия исеменә лаек була. 1939 елда Галиәскәр Камалның 60 еллык юбилее уңае белән театрга аның исеме бирелә. 1986 елның 5 ноябрендә тантаналы рәвештә бүгенге көндә барыбызда таныш булган театрның яңа бинасы ачыла. Безнең турда нәрсә сөйләр? Без менә статично басып, йөрү, йөгерү анда йыгылуларны без кулланмыйбыз инде. Безне статичный артист дип инде шулай кабул итәләр инде, бөтен сөйлиләр. Шуңа күрә дә опера җырчылары арасында менә мин беренче генә түгел, әлбәттә, Азат Аббасов шулай уйнаган, яннары Галия Кайбицкийны чакырганнар, Камал театрына чакырылу өчен төп нинди сыйфат ул әлбәттә актерлык һәм тавыш сәләте дип уйлыйм инде. Мине дә бит Марсель Хәкимович минем уйнаганны күргәч, мин сине чакырам Зәңгәршәлгә дигәч, мин монда анда нишләргә белмәдем. Гомумән, менә шушы театрда эшләү ул минем иҗатымның менә шундый матур этапы. Мин монда 7 сезон эшләдем. 7 сезон. Ел сайын сезонны ачып, сезонны яуып, һәм инде ел дәврендә спектакльләрдә уйнау. Әле параллельно бит әле мин опера театрында да. Менә минем ул бик шундый нәтиҗәле һәм шундый кызык этап иде минем иҗатымның, һәм ул минем актерлык сәләтемне дә, аннары җырлау сәләтемне дә ул менә тагы да үсергә тәргиш булды инде. Шуңа күрә мин бик рәхмәтле Камал театрының барлык артистларына. Анда бит нинди шәхесләр белән мин ул спектакльдә миңа уйнарга, җырларга туры килде. Алар мине өйрәттеләр, миңа һәр вакыт үз ниндидер киңәшләрен бирәләр. Яулыкны минем дөрес итеп ябырга мин белмидем, ничек дөрес итеп татарча өчен. Шуңа күрә алар аңа да өйрәттеләр. Ул менә ул театрда эшләү тәҗрибәсе, опера театрында, Камал театрында барыбер эшсез калмый, ул җыр сәнгатенә дә күчә. 3 минутта менә тамашачының игътибарын җәлеп итәргә. Һәм инде 3 минутта менә син шул сүзләрне үзең аша әлбәттә үткәрәсең. Син аны бит җиткерергә тиеш тамашачыга. Актерлык сәләте җыр сәнгатендә шулай кирәк. Мин менә үземнең укучыларыма һәр вакытта ассызыклап әйтәм. Җырны аңлап, нинди хәрәкәтләр белән генә түгел, хәрәкәттә булырга тиеш бөтен гәүдә, куллар, күз. Иң мөһиме күз. Минем өчен күз. Шуңа күрә мин әйтәм, күз белән дә җырлагыз, күз белән дә аңлатыгыз. Җырның эчтәлеген, сүзнең тәмен инде менә. Шуңа күрә мин менә шушы үземнең дә актерлык сәләтемә, актерлык тәҗрибәмә таянып, мин үземнең укучыларымны шул юнәлештә Һәм юкка гына китмәде инде бу 7 ел. Әлбәттә инде, әлбәттә, ничек инде Барыбер бит инде сез труппа кешесе түгел, сез читтән килеп керәсез.
Ничектер теге каршылыклар булмадымы? Ни өчен мәсәлән читтән килгән кеше бу рольне уйный дип, үзебезнекеләр уйнамый дип, ниндидер шундый теге кискен бәлки моментлары булгандыр. Юк, андый бәрелешләр булмады. Менә дөрес инде театрда да ул бар инде андый менә әйтегендә кабул итмә, Камал театрына килгәч мин инде иштәдерим инде. Нәрсә инде ул кичкенә буйлы ямсыз үзе дип әйме. Менә шундый сүзләр ишеткәнем булды. Әле ул театр артисты түгел. Әле ул эстрада артистыннан инде. Яра әйтмибез инде анда. Исемнәрен, фамилияларын сизмәдем андый каршылыкларны. Миңа менә ничектер мине кабул иттеләр. Ну барбыр күргәннәрдер минем тырышлыкны, минем бәлкем үҗәтлекне, минем бөтен нәрсәне белергә теләгәнемне, кызыксынганымны. Менә шулар инде барысы да бәлкем уйнагандыр инде, роль уйнагандыр инде миңа карата. Мин рәхмәтле барысына да. Бу минем өчен иң шулай ук туганнарым кебек һәрбер артист, һәрбер бу театр аеруча инде. Арсай Хакимовичка рәхмәт инде. Шулай әйтәм, бик зур йогынты ясады минем иҗатымны үстерер өчен. Актерлык ягыннан да, җыр, аннары анда бит әле драмада, анда бит әле җырлау гына түгел, анда бит әле уйнау. 7 сезон мин эшләмәгән булыр идем, әгәр дә минем белән канәгать булмасалар. Чөнки бу театрның дәрәҗәсенә тәңгәл килү ул бик авыр. Венера Хатыновна, аннары менә бүгенге көндә дә сезнең җырларыгыз яңадан Камал театрында яңгырап, зурлап шулай алынды. Бу Ситсы туй спектакле чыгу белән бәйле. Айдар Забаров спектакль куя һәм анда сезнең җырыгыз да яңгырый. Ондай экспериментларга сез ашыкмы? Менә спектакльләрдә, мәсәлән, яисә башка җырчылар сезнең җырларыгызны яңача башкара икән. Менә ул яктан ничек карыйсыз? Ой, беләсезме, менә элеккеге җырлар, алар шулай ук легендар җырлар бит. Менә бу спектакль мин анда булдым. Һәм шушы җыр яңгырый башлауга тамашачы кул чаба башлады. Менә элеккеге җырлар, алар шундый тәмле җырлар. Барысы да алар инде ниндидер еллар белән сыналган бит инде алар име. Халык күңелен яулаган. Һәм мин бик шат менә хәзерге көндә шул замандагы җырлар менә яңгырый икән име. Димәк, мин үзелешемне керткәнмен шушы җырлар яшәсеннәр өчен. Минем җырларны әлбәттә һәр яшьләр дә җырлый. Менә онсына ничек карыйсыз? Ансына. Менә миңа шалтыратып сорыйлар, мөмкинме җырларга? Мин ризалашам. Ләкин миңа шалтыратмыйча җырлаганнарга мин әлбәттә мин риза түгел. Чөнки мин бит заманында язсын менә композитор, шагыйрь яза. Ләкин мин бу җырны популяр итер өчен үземнең талантымны, үземнең тавышымны, үземнең йөземне мин бит аны сарыф иткән. Ул бит минем дә хезмәтем. Хәзерге җырчыларга мин нәрсә әйтерем? Менә элеккеге безнең замандагы җырлаган җырларны сез ник алып җырлыйсыз? Сез үзегезнең җырыгызны табыгызда, өйрәнегездә, күтәрегез аны име әйтсеннәр. Менә бу фәлән-фәләннең хите. Юк бит. Сез бит безнең җырлар белән үзегезнең әйтегендә күтәрәсез үзегезнең популярлыгыгызны име. Нигә шунда шалтыратып сорамаска? Венера Хатыновна, буламы җырларга, мөмкинме җырларга дип. Менә бу тәрбиянең иң бөек ноктасы. Ва. Сораганнарга бөтенсенә дә рөхсәт итәсезме? Сораганнаргамы? Әйе. Карыйсыздыр бит барыбер җырлау дәрәҗәсенә начар җырлаучы шулай икән. Җибәрегез бераз җырыгызны. Миңа мин ишетәсем килә. Чөнки җырның дәрәҗәсен төшерергә ярамый. Әлбәттә. Алар миннән дә яхшы җырларга тиеш аны. Нәрсә? Ялла. Тыңлап, авызын ачып тыңлап торам. Монда бит инде без өйрәтәбез. Школа Венера Ганеева, эме? Һәм Венера Хатыновна әле дә тыңлыйм, яратыгыз җыры, Ситсы туй, Зәңгәр томаны, аларның аранжировкалары, алар бит бүгенге бик күп җырлардан да стильлерәк яңгырый бүгенге. Әлбәттә, бар андыйлары. Ни кадәр монсыз менә хәзер ни кадәр күбрәк мөмкинлекләр бар. Менә компьютер техника, искусственный интеллект нәрсә генә юк. Менә
ул вакытта язылган, хәзер тыңлыйсың, хәзер дә менә бүгенге мөмкинлекләр белән дә алай ясый алмаслар кебек. Ой, ул Ya, заманда seri бит нәрсәдә? нинди аранжировщиклар белән без эшләдек. Вадим Усманов, Оскар Усманов. Эстрадага нигез салган аранжировщиклар. Әлбәттә, һәр технология заманы име. Бик каты ул Битлар, битлар, солалар. ул менә умса менә колакны бәрә инде име. Ну, биту менә битергә инде омтылган ниләр аранжировкалар име. Менә ул топовый җырчыларның концертларына гомумән җырмыйм. Чөнки мин беләм, мин телевизордан күрәм, мин алардан бернинди яңалык үземә алмыйм. Мин шул кадәрле бәхетле остаз. Минем шәкертләрем менә шундый итәгатьле. Алар сәхнәгә "Саумы Казан" дип чыкмыйлар име. Әйтсәм, биетмиләр. Әйдәгез биебез. Ярты куплеттан соң бергә дип каян белсеннәр ул җырны. Бергә җырлыйбыз. Әйтәм, минем җырлыйсым килми мәсәлән име. Безнең артистлар дрессировщиклар. Биетәләр, бу бит танцпол түгел, дискотека түгел. Куллар, ну булай ярамый. Сәхнә, сәнгать, ул югары дәрәҗәдә сыйфатлы, затлы, репертуарга таянган кием салым име. Монда безнең инде һәр шоу дип инде бөтен сәхнәне тутырып, монда дүрсен дә карнавал. Туман запускать итәләр бөтен тамашачыга, име. Тамашачы карага белми. Не, тегендә берсе бии, берсе сальто ясый име. Мин кызганам мәсәлән, мондый вообще мондый башкаручыларны. Җырла син. Мәгънәле җырлар. Тавышыңны күрсәт. Тапкан икән инде менә үз юлын. Барсын инде шул юл белән. Аның да үз тамашачысы бар. Мин бит инде аларга кирәкми дип әйтә алмыйм. Димәк, алар заллар җыя, рәхәтен күрсеннәр име. Вот шулай. Без бик күптән хитләдек. Без аңа барыбер кискәлибез. Кисмәгез минем тәнкыйтьне, пожалуйста. Менә күрсеннәр, ишетсеннәр. Хәзер инде киләсе ноктага күчәбезме? Да. Шунда сөйләшәбез. Бәлки повезет, йөгерәбез. Яңгырга кадәр. Венера хатыны, 3нче ноктабыз. Бу безнең Мәдәният институты. Мәдәният, сәнгать институты. Qozon Davlat madaniyat instituti 1969 yilda Qozonda Krupskaya ismidagi Leningrad Davlat madaniyat institutining filiali bo'lib qo'shila. So'ngroq haligi filial Qozon Davlat madaniyat instituti deb o'zgartirildi. Endi 2002 yilning 4-iyulida Qozon Davlat madaniyat ham san'at universiteti bo'lib davlat akkreditatsiyasi oldi. Әлеге уку йорты Россия күләмендә мәдәният, сәнгать музей эше һәм китапханә өлкәсе өчен югары профессиональ кадрлар әзерләүче иң танылган үзәкләрнең берсе дип санала. Мәдәният институтыннан режиссерлар, музыка, бию сәнгате осталары, музей эше һәм китапханә белгечләре чыга. Сез биредә остаз буларак, укытучы буларак эш итәсез. Сезнең инде бик күп артистларыгыз моннан чыкты һәм сезне продюсер дип тә атау аз булмастыр, чөнки нәкъ сезгә укырга керергә телиләр, чөнки сездән чыккан артист бу беренчедән инде сыйфатны күрсәтә һәм икенчедән ул шуннан да ниндидер танылуга ирешә ала. Моның сире нәрсәдә икән? Сезнең исемдә микән? Яисә бәлки укыту методларыдыр? Үзегез ничек бәялисез? Мин сәнгать мәдәният институтында 28 ел инде хезмәт итәм. Җырчылар әзерләү кафедрасын җитәклим. Бик җаваплы эш. Чөнки син үзеңнең сиңа килгән укучыларны шулай ук заманда миңа ничек нигез бирделәр профессияма. Без дә шул ук нигезне бирәбез. Һәм безнең институтта шундый яхшы квалификация алалар, менә безнең кафедраны тамамлаган безнең студентларыбыз, ул җырчы да, укытучы да, аннары җитәкче дә, ул гомерлек профессия әхилләре, гомерлеккә менә шушы юнәлештә, бер юнәлештән икенче юнәлешкә күчә алалар инде. Әлбәттә инде менә минем исем ул үзенә күрә бары бренд булып санала бит, һәм махсус миңа киләләр укырга. Миңа ышаныч белдереп, бик күп балалар киләләр.
авыл, районнардан, төрле Рәсәйдән, гомумән, миннән бәлкем Мирахатовна ниндидер дәрәҗәдә мине укытып чыгарып, Татарстанны данын үстерер өчен, бәлкем минем дә өлешем килә дип, менә шулай киләләр укырга. Менә быел гына мин 35 кеше безнең килде кафедрага. Былтыр шулай ук 40 кешегә якын име. Бу бик күп сан. Ләкин алар арасында бит безнең түләп укучылар да бар. Аның никадәрдер өлеше. Менә быелгы 35 абитуриенттан 24-те түләп укырга кирде. Менә 11-е генә безнең бюджетта. Шуңа күрә бу бик зур күрсәткеч инде. Менә безнең институтның популяр булуын аңлата, безнең кафедраның популяр булуын аңлатаймы? Әмма нишен монда укыта башладыгыз? Шул ук Аухадиев көллияте түгел, консерватория түгел. 28 ел. Мин әле театрның әйдәп барышы шундый көчле җырчыларның берсе иде мен диме. Монда заманында шулай ук безнең театрның солисткасы инде Рахила Хайдарның Мифтахова. Ул башлаган монда эшен, шушы кафедраны ачыр өчен инде. Без бергәләп инде ачтык бу кафедраны име. Аннары ул вафат булды. Һәм Рахила Хайдарның бу менә бу остазлык ничек эстафета булып миңа күчте инде. Һәм мин кабул иттем. Мин Рахила Хайдарның эшен дәвам итәсем килде. Һәм шуннан бирле менә остазлыкта һәм мин бик рәхәтләнеп эшлим, чөнки күп тәҗрибә туплаган бит инде. Аны бит инде яшьләргә тапшырасы килә, җиткерәсе килә, үстерәсе килә. Һәм менә үзегез дә әйттегез, минем характерны дип, сезне бик кырыс укытучы буларак беләләр. Сездә уку авырмы? Миндә уку. Миндә уку, мин җиңел түгел. Миндә җиңел түгел дип әйтәм. Чөнки мин бик таләпчән, максатчан, тырыш шәкертләргә минем аларга хөрмәтем зур. Бар ялкаулары. Ой, менә ялкау икән, ләкин бик сәләтле инде. Менә тавышы искитәрлек. Андыйларны эшләтәсез. Андыйларны барыбер яратасың бит инде. Ул бик сәләт, әлбәттә сәләт, әлбәттә. Менә шулай әкрен үземнең әйтик инде характерымны күрсәтеп инде менә укырга кирәк. Бары хезмәткә эртәсез. Әлбәттә, тырышлык булмаса укуда гына түгел, аннары тамамлагач та әле хезмәтеңдә дә ул үсеш булмый. Шуңа өйрәтергә кирәк, шуңа өндәргә уку шулай ул хезмәт. 40 кеше керә һәм аларның арасында әлбәттә инде бөтенесе 40-ы да ел саен танылган җырчы була алмый. Ләкин менә шул булачак йылдызларны башыннан ук күреп аласың. Бик еш әйтәм инде, миңа тавышның тембры мөһим. Җырчыларны тембрыннан истә калдыралар. Менә ни өчен Салават бер генә фраза җырлый, без инде аңлыйбыз. Салават җырлый, Зәйнәп җырлый мандаймы? Әгәр дә тембр булса, менә мин аңа инде игътибар итәм. Мин аны укырга алырга тырышам инде. Тавышны үстереп була. Монда чиста җырлауда түгел, менә нәкъ тембр мөһимрәк, яме? Чиста җырлауда бик мөһим. Нотага эләкмәс аны мин ишәтим. Венерахатны яңгырда бетте безнең. Әйдә. Шатырларны да алып куйык та һәм безнең маршрутыбызны дәвам итәбез. Дәвам итәбез. Ничә еллар укыту дәверендә инде үзегезнең дә ниндидер авторлык методларыгыз барлыкка килгәндер. Шулай ук сез мин үземнең остазларны искә алып, аларның да методын инде үземдә кулланам, үзем укытканда дип. Менә барыбер күбесенчә хәзер нәрсәгә таянасыз? Иң дөрес юнәлештә укыту ул академ юнәлеш. Тавышны ачыр өчен һәм резонаторларны эшләтер өчен, резонаторлар белән аларны куллану, мин әйтеп киттем инде, сулыш, анда диафрагма, ул барысы да менә шу академ мәктәптә шулар кулланыла һәм ул иң дөрес мәктәп. Менә мин шушы методикага таянып балаларны укытам, аларның тавышларын үстерәм. Һәм алар дөрестән дә алар елдан ел үсә баргач, алар үзләре дә шундай бер фанатка әйләнә, канатланалар барысы да инде җитди җырлар, романслар, ариялар җырлый башлыйлар име. Бәлкем ул опера җырчысы булмас. Ләкин менә шушы
классик әсәрләр җырлаганда менә монда өйрәнәсең кулланырга шушы резонаторлар белән, шушы опора белән дип әйтәбез инде. Аннары ул рәхәтләнеп җыр сәнгатендә алар белән кулланалар. Менә нәкъ минем кебек. Дөресен әйткәндә, миңа калса, академ җырчылар алар ике төргә бүленә. Берсесе эстраданы барыбер ниндидер астын торучы сәнгать буларак күрә, һәм русча әйткәндә инде пренебрежение белән карый. Икенчесе Барам диләр әйе. алар менә шулай итеп академнан эстрадага күчүчеләр һәм операларда да, менә шундый театрларда да үз тамашачысына ия була ул. Менә сез икенче төргә карыйсыз һәм моның ул вакытта күчүе, эстрадага чыгуы сәбәбе нәрсәдә иде? Мәсәлән, театрда без бит инде 20 ел эшләгәннән соң безне пенсияга, ул иҗади творческая пенсия дип әйтә, по выслуге лет име. Минемчә, иҗат дәвам итәргә тиеш. Тавыш булганда, тәҗрибә булганда, мин уйлыйм, мин бик дөрес юлда булганмын һәм үземнең менә әйтик инде сайлау менә шу операдан җырга күчү мине менә яшәтә бүгенге көнгә кадәр җыр сәнгатендә мин шулай ук үз урынымны алып торам име. Үземнең әйткәнемчә публика бар минем име, үземнең тамашачылар бар. Хәзер менә сез әле дә искиткеч чыгыш ясыйсыз, сезгә яратып йөриләр. Ләкин яңа җырлар азрак чыга. Моның сәбәбе нәрсәдә? Минем инде шундый вакыйгалар булды бит инде тормышымда. 4 ел була. Камил абыйгыз вафатына инде. Ишәптер, мен карыйм хәзер үземнең язмаларымны шул елларда Камил вафат булгач төшерелгән тапшыруларда мин анда менә минем күзләремнең Карашы. ничектер менә үзгәргән, ул моңсу, ул ниндидер менә елмаю да башкача име. Менә хәсрәт чагылган минем йөземдә инде. Мин әйтәм, алып ташлагыз әле шул язмаларны, бетерегез. Менә яңа җырлар көтеләме менә сезнең тарафтан? Яисә сез күбесенчә иске репертуарга кайтасыз? Яңа җырлардан дип, менә күптән түгел Ринат Губайдуллинның Шаллыда булды. Аңа багышланган иҗат кичәсе. Менә заманында яшь чакта мин аның бик сагынсаң әгәр мине дигән җырын башкарган булган. Мин аны хәтерләмим дә. Равил Галиев шалтырата менә җырлагансыз икән. Ринат абый үзенең интервьюсында әйтте, сөйләде. Сезнең җырлавыгыз, башкаруыгыз турында. Мин аны өйрәндем, һәм бардым, башкардым. Менә хәзер аны инде аудио форматта да мин аны яздырдым. Менә тиздән тамашачылар ишетерләр. Ләкин шулай да сез экспериментлардан да курыкмыйсыз. Хәзер мин шундый тыйнак җырлар гына җырлыйм инде дип бик уялып кына сөйләсәгез дә барыбер ниндидер мәсәлән клипларда төшү. Шул Данир Сабировның Данир Венера әлбәттә инде мондан күп еллар үтте, ләкин менә Венера Ганиева шундый амплуада да безнең каршыбызга чыгар дип күз аллау авыр иде. Менә андый образларны алыштырудан курыкмыйсызмы? Яисә инде хәзер мәсәлән бүгенге көндә андый тәкъдимнәр булса, андый клипларда төшмисезме? Ул Данир белән төшкән клип, ул бит юмористик. Мин бит юмористик булгач ризалаштым инде, Камил да риза булды. Мин инде күп кенә тәнкыйтьләргә ишеттем. Инде Венера Ганиева, Данир Сабиров ваннада икесе утыралар. Алар бит белмиләр, без бит киемнән булай башлыгына күтәртеп инде. Яра халыкка бераз күңел күтәренкелеге булсын дип инде елмайсыннар, көлсеннәр дип менә шулай. Менә бүген мондый тәкъдимнәр булса, ризалашыр идегезме яисә юкмы? Минемчә, андый тәкъдимнәр хәзер булмас. Яисә менә берәр трендлы, менә шундый биюле, берәр шундый әйбер булса. Мин теге заманадан артта каласым килми. Теге олы яшьтә булсам да мин әле хәрәкәтләнәм, бия алам, әгәр дә биергә дисәләр инде. Нинди җыр була инде, эштәлегенә карап, башкаручысына карап, нишләп катнашмаска була?
Һәм сезнең укыту турында, стажлык турында шундый шаяртып кына сөйлиләр. Венера Ганиева әле бик оста кызларга ирләр, егетләр дә сайлый белә дип. Мәсәлән, Алия Карачуринаны сез Ришат белән таныштыргансыз. Ялгышмасам, Алия шулай дип сөйләде. Әлбәттә, һәрбер шәкертемнең ничектер киләчәге турында гел кайгыртам. Мин бик кайгыртам. Минем матур кызларым, матур үзләренә тормыш иптәшләрен очратсыннар иде дип әйтәм. Алар инде әгәр дә очраталар икән, танышалар икән, кавышканда мин аларның туйларына барам, аннары бәби ашларына барам. Без Камил белән дә гел йөридек инде. Венера Хатуновналарда инде 10-15 ел укытмаса да, Венера Хатуновнаның фикере, әйткән сүзе алар өчен бик мөһим. Менә бу бит шулай ук сезнең ниндидер аларны якын күрүебезне күрсәтә. Без бит инде менә укыйлар алар укып чыга. Без барыбер менә шул укыту елларында мин алар өчен әни кебек, алар мине мамочка дип йөртәләр име. Нора яз әйтә инде, мамочка дип чатта яза инде. Әлбәттә, алар бит кемнеңдер балалары, авылдан киләләрме, алар районнан киләләрме? Әти-әниләре бит миңа балаларын тапшыралар. Ничек инде аларны кайгыртмаска? Мин бит общежитиега анда стипендия алалармы, ашаганнармы? Мин бит инде мәйтәм җырлар алдыннан берәр сәгать алдан ашап килегез, көч булсын өчен җырлар өчен. Кайгыртам әлбәттә. Сездән алар шул кадәр игътибарны күргәч, үзләре дә инде әлбәттә еллар дәверендә сезгә каратаны. Һәм инде безнең соңгы бирә торган соравыбыз, сезнең тормыш фәлсәфәгез нәрсәдә? Без бит яратырга тудык бу дөньяга. Туган илебезне, туган телебезне, әти-әниләрне, балаларны. Чөнки яратмыйча безгә ярамый. Мәхәббәтсез җирдә яшәү ярамый. Менә бу бик зур, һәрбер кеше өчендә бу яшәү девизы булып тора торган сүзләр. Бу Роберт Миннуллинның безгә әйтеп калдырган васыяты кебек яңгырый. Менә шул. Хәзер инде шул матур сүзләрдә интервьюбызны тәмамлар алдында безнең әле традициябыз бар. Без тамашачыларыбызга нинди дә булса бүләк кушабыз. Һәм инде традиция буенча без тамашачыларыбыз өчен бүләк калдырабыз. Сез бүген нәрсә бүләк итәсез? Мин бүген 100 җырдан торган диск бүләк итәм. Һәм инде үземнең автографым белән Шундый әйтик инде девиз сүзләре язылган. Димәк, бу бүләкне без кая качырабыз? Безнең артыбызда Мәдәният һәм сәнгать институты һәм биредә бар безнең капсула времени дип язылган бюст тора. Һәм без дә бүләгебезне шул капсула времени янына качырабыз. Инде бүләкне сез табасыз икән, Венера Ганиева калдырган бүләкне мин таптым дип безгә язып җибәрегез. Безгә бик кызыклы карарга кем икән шул бәхетле кеше. Шуның белән безнең тапшыруыбыз тәмам. Рәхмәт сезгә, Венера Хатуновна, безгә вакыт бүлеп биргәнегез өчен. Укытучылык, остазлык, чыгышлар ясау арасында менә безгә дә шулай вакыт табып, безгә үзегезнең яраткан урыннарыгызны күрсәткән өчен. Рәхмәт.